Бүтін дүния татар конгрессы Қозымесі фестивалі ұздыра дегеш. Біздің қозларымыздан да барға бик тіләп риза болдылар. Һәм біз аларға мотор итеп күлмәкләр тіктік. Бу күлмәгебез исә безнең Қозбай егетебезгә, бу күлмәгебез Қозбикә кызыбызга. Һәм біз аларга киендерәчәкбез. Қоз мәсендә бергә очрашырбыз дип өметләнәбез. Киләсе елга да козлар шулай исән сау күп булып үссеннәр. Алла бирсә, шулай була күрсен. Татар халкы борын-борыннан казны бик күп асраган. Ул аның этеннән тәмле итеп аш-су әзерләгән. Каз бәлеше, каз кыймагы, каклаган каз дисеңме? Моннан 100 ел электә, хәзердә каз иң затлы ризыкларның берсе санала. Никахларга, туйларга кияү-кәләшнең якын туганнары бүләккә, күчтәнәшкә каз алып килә. Коръән ашлары, хәтта туганнарны кунак итүдә пешерелгән казсыз үтми. Туйларда исә инде ул һәрвакыт иң затлы ризыкларның берсе. Аны әле матур итеп бизиләр дә.